Шуннан соң Гайса Галилеяда йөрде. Ул Яһудиядә йөрергә теләмәде. Чөнки яһүдиләр аны үтерергә җайзлиләр иде. Яһүдиләрнең Чатырлар бәйрәме якынлаша иде. Һәм энеләре: Галилеядан Яһүдиягә бар. Син эшләгән эшләрне шәкертләрең дә күрсен. Әгәр кеше үзен танытырга тели икән, эшен яшерен рәвештә эшләми. Шундый эшләр эшлисең икән, үзеңне дөньяга таныт, диделәр. Аңа хәтта энеләре дә ышанмадылар. Гайса аларга былай дип әйтте: Минем вакыт әле килеп җитмәде. Сезнең өчен теләсә кайсы вакыт кулай. Дөнья сезгә нәфрәт белән карамый, миңа нәфрәтләнә. Чөнки мин эшләренең явыз булганлыгына һәр вакыт шаһитлык биреп торам. Сез бәйрәмгә барыгыз, мин бармыйм. Чөнки минем вакыт әле җитмәде. Ул аларга шулай дип Галилеяда калды. Әмма энәләре киткәч, яшерен рәвештә үзе дә бәйрәмгә барды. Яһүдиләр исә Гайсаны бәйрәмдә эзләп, ул кайда икән дип сорадылар. Аның хакында халык арасында күп сүзләр йөрде. Кайберләре: ул яхшы кеше диде. Башкалары исә: юк, ул халыкны аздыра дип сөйләде. Әмма яһүдиләрдән куркып, аның хакында беркем дә ачык итеп сөйләмәде. Инде бәйрәм уртасында Гайса Аллаһы йортына кереп гыйлем бирә башлады. Яһүдиләр: бу кеше укымаган булса, шул кадәр нәрсәне кайдан белә икән дип гаҗәпләнделәр. Гайса аларга: минем өйрәтүем үземнеке түгел. Мине җибәргән затныкы. Кем аның ихтыярын башкарырга тели, шул кеше бу өйрәтүемнең Аллаһыданмы, яки аны үземнән генә сөйләвемне белер. Үз исеменнән сөйләүче үзенә дан зли, үзен җибәргән затка дан шөһрәт яулаучы эшкерсездер, һәм аңарда ялган юк дип әйтте. Муса сезгә канун бирде түгелме? Сезнең берегез дә аны үтәми. Ни өчен мине үтерергә йөрисез? Сиңа җин кагылдым әллә? Кем сине үтерергә йөри? Диде халык. Гайса сүзен дәвам итте. Мин бер эш эшләдем, һәм сез һәммәгез шуңа гаҗәпләнәсез. Муса сезгә сөннәт тапшырды. Гәрчә ул Мусадан түгел, бәлки аталардан килә. Шуңа күрә шимбә көнне ир баланы сөннәткә утыртасыз. Муса кануны бозылмасын дип, шимбә көнне ир бала сөннәткә утыртыла ала икән, шимбә көнне бер кешене бөтенләй савыктырганым өчен нигә миңа ачуыгыз килә? Тышкы күренешкә генә карап хөкем итмәгез, бәлки дөрес хөкем итегез. Шунда кайбер Иерусалимлеләр бер-берсенә: бу әллә яһүдиләрнең башлыклары үтерергә теләгән кешеме? Әнә ул ачыктан-ачык сөйли. Алар аңа бер сүз дә әйтмиләр. Әллә аны чыннан да Мәсих дип уйлыйлар микән? Әмма Мәсих килгәндә, аның кайдан икәнлеген беркем дә белмәс. Без исә бу кешенең кайдан икәнен беләбез, диделәр. Гайса Аллаһы йортында гыйлем биргәндә көчле тавыш белән былай диде: сез мине һәм кайдан икәнемне дә беләсез. Ләкин мин үзлегемнән килмәдем, һәм мине җибәргән зат хак. Сез аны белмисез. Мин аны беләм, чөнки мин аңардан килдем. Мине ул җибәрде. Алар Гайсаны кулга алырга теләделәр, ләкин берсе дә аңа кул тидермәде, чөнки аның вакыты килеп җитмәгән иде әле. Халык арасында исә күп кешеләр аңа иман китерделәр, һәм Мәсих килгәч, бу зат күрсәткәннән дә күбрәк мөгъҗизалы гамәлләр күрсәтер микән диештеләр.
Фарисилар халыкның Гайса хакында шундый сүз йөрткәннәрен ишеттеләр. Һәм баш руханилар белән фарисилар аны кулга алу өчен тәртип саклаучыларны җибәрделәр. Гайса исә: "Мин сезнең арада озак булмам. Мине җибәргән зат янына тиздән кире кайтачакмын. Мине эзләрсез, әмма тапмассыз. Мин булачак урынга сез килә алмассыз", дип әйтте. Моны ишеткән яһудиләр үзара: "Без таба алмаслык нинди урынга китмәкче була икән? Әллә греклар арасына таралып яшәүче яһудиләр янына китеп, грекларны өйрәтергә телим икән? Мине эзләрсез, әмма тапмассыз. Мин булачак урынга сез килә алмассыз" дигән сүзләре нәрсәне аңлата икән, диештеләр. Бәйрәмнең соңгы бөек көнендә Гайса торып басып, көчле тавыш белән булай дип әйтте: "Кем сусаса, шул минем янга килсен һәм эчсен. Изге язмада әйтелгәнчә, миңа иман итүченең күңел түреннән елгалар булып тереклек суы агачак." Ул моны үзенә иман итүчеләр алачак рух хакында әйтте. Әле Гайса данланмаганга, аларга изге рух бирелмәгән иде. Халык арасында кайберләре аның бу сүзләрен ишетеп, ул чынлап та вәгъдә ителгән пәйгамбәр диделәр. Берләре бу Мәсих диешсә, башкалары: "Мәсих Галилеядан килер микән? Изге язмада Мәсих Давыд нәселеннән булачак һәм Давыд яшәгән Бәйт-Лехем авылыннан киләчәк" дип язылган түгелме, диделәр. Шулай итеп, халык арасында Гайса хакында бәхәс чыкты. Кайберләре аны кулга алырга теләделәр, ләкин берсе дә аңа кул тидермәде. Тәртип саклаучылар, баш руханилар һәм фарисилар янына кайткач: "Ни өчен аны тотып китермәдегез?" дип сорадылар алардан. Берәүнең дә әле ул кешедәй сөйләгәне юк, дип җавап бирделәр тәртип саклаучылар. "Әллә сез дә алдандыгызмы?" диделәр фарисилар. Башлыкларның яки фарисейларның берәрсе аңа иман китердеме? Канунны белмәүче бу халык ләгънәт ителгән. Шунда фарисейларның берсе, элек Гайса янына килеп киткән Никодим, булай диде: "Иң элек кешене тыңламыйча һәм аның нәрсә эшләгәнен белмичә безнең канун аны хөкем итәме? Әллә син дә Галилеядәнме? Тикшереп кара һәм күрерсең. Галилеядан һич тә пәйгамбәр чыкмас", дип җавап бирделәр аңа. Барысы да өйләренә таралгач,